Мой бизнес үзәгендә товарларга томга кую өчен документларны бушлай ала башладылар. Бу әле беренче тапкыр. Татарстан Республикасының эшкуарлыкка ярдәм итү фонды ил күләм проектны гамәлгә ашыру өчен кече һәм урта бизнеска ярдәм итәргә алынды. Хәзер эшмәкәрләр һәм үз мәшгульләрнең товарларга томганы бушлай алу мөмкинлеге бар. Ринат Шамионов натураль ашамлыклардан ярым фабрикатлар җитештерә. Пандемия чорында ул кече бизнесны коткарып кала алган. Хәзер кулачны киңәйтергә ниятли. Чтобы быть узнаваемым, понятным, надо зарегистрировать товарный знак, чтобы все знали качество. Продуктларның сыйфатын, натураль булуын сатып алучылар белергә тиеш. Алар һәрвакыт безнең логотипта ачык күренә. Шуңа күрә безгә товар тамгасын теркәргә кирәк. Үсешне тәэмин итүгә күп чыгымнар китә. Без ярдәмгә мохтаҗ. Тамга куюда ярдәм итүләре яңа мөмкинлекләр ача. Ринатның максаты үз продуктларын республикада гына түгел, Россия төбәкләрендә дә сатуга чыгару. Товарларның тамгасы булу яңа сату базарларына чыгу мөмкинлеген арттыра. Фондтан ярдәм алу өчен компанияләрдән 3 коммерция тәкъдиме кирәк. Шул чакта алар товар тамгаларын эшмәкәрдән заявканы теркәргә мөмкин. Шулай итеп, проект эшмәкәргә үсештә яңа офыклар ача. Ранее эта услуга была доступна только для предпринимателей. Элек бу хезмәт бары тик инновацион өлкә эшмәкәрләре кластерларда катнашучылар өчен генә кулланылды. Ә хәзер ул барлык эшмәкәрләр өчен дә ачык. Бу хезмәт товар тамгасын, брендны, марканы теркәүдән тора. Ил күләм проект нигезендә фонд товар тамгасын теркәүгә киткән барлык чыгымнарны үз өстенә ала. Гөлназ Ибраһимова, Елизавета Жукова, Ринат Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.